41 yılın iюнінде biri de Nurlat'ta Yarmınka'daydık, Sabantuydu, o günde de 22. yılda. Allah bizim уже saat onlarda halk soğuş başlanganını bildi. Ул шақтаңа бары 16 яш була, 2 елдан соң сугышка алына. Үзәк фронтта башланган сугыш юллары буйлап Орел, Курск, Дуасы бәрелешләрендә катнаша. Брянск фронтында сугыша. Бийек җиңүгә 1 ел кала каты яралана. Бер аяксыз калып туган якларына кайта. Бүген ул 99 яше белән бара. Туган авылы Чулпан, Нурлатта узган бер генә чарадан да читтә калмый. Җиңүнең 78 еллыгы алдыннан Татарстан рәисе белән очрашуга барды. Инде менә район башлыгының тантаналы традицион кабул итүендә. Bizni zorlagan için Allah Teala özünüzü zorlasın. İşinizde uğuşlar her vakitte bulsun. Dereceniz ulu bulsun. Александр Лебедев та фронтка 19 яшендә китә. Севастополь шәһәрендә Кара диңгез флотында хезмәт итә. Яралана. Туган якларына бары 1951 елларда гына кайту насыйп була. Хорошим праздником, всего хорошего. Ветераннар район башлыгы кабул итүендә үз адресларының байтак җылы сүзләр, котлаулар ишеттеләр, бүләкләр алдылар. Вы отстояли в вашем лице, мы говорим огромное спасибо от имени всех нурлатцев, от имени всех россиян, вашему поколению. Преклоняюсь просто низко перед вами, искренне говорю слова огромной благодарности. Вы для нас, для нашего поколения, каждый из вас это герой. Скоро 80-летие наступает, поэтому до столетия победы Лариса, дай Бог вам долгих лет жизни. Бүген Нурлатта Бөек Ватан сугышының барлык авырлыкларын үз җилкәләрендә татаган 5 ветеран яши. Резида Генеева, Тимур Новиков, Гөлназ Хәсәншина, Нурлат хәбәрләре.